11 тибеш, 11 тапқыр Татарстан тарихында Кремлебізнің сағаты 11 тапқыр шушы минутта 11 татар баласының йөрәк тибешін бізге бүгін берді. Шушы минутларда милләтнің асыл егіттері жер шарын шаққаттырып, туған жеріне болған мұхаббатын ақлап, өздерінің башларын гильотинаға салдылар. Біз матур яшасын үшін, илебіз, жеребіз шешек атсын үшін, кім нәрсін алар? Ғайнан Қырмаш, Фуат Сейфелмеліков, Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Муса Жәлил, Ғариф Шабай, Ахмет Сибай, Абдулла Баттал, Зиннет Хасанов, Ахат Атнашев, Сәлим Бұхаров. 11 татарның йөрәгеннән үзелеп төшкән уллары шушы минутларда үзләренең жанын фида кылдылар. Хөрмәтле халкым, біз һәр вакытта да үзебезнең шушы егетләребезне, аларның да түгел, безнең азатлыгыбыз, безнең матур тормыш өчен гомерләрен биргән, сугыштан соңда авыр яралар белән кайткан әти бабаларыбызны һәр чак шушылай данларга, зурларга искә төшерергә тиеш. Мин бүгенге көнне бәйрәм димим. Бу бүгенге көн жер шарының трап. Дәһшәтле дә шул ук вакытта вахшилек юл басарларының кабахат эшләре дә. Бүгенге шарада катнашкан барлык халкыбызны рәхмәт әйтәсем килә. Татарстан Язучылар берлеге исеменнән киләчәктә дә без үзебезнең улларыбызны онытмаска иде. Рәхмәт сезгә. Хәерле көн, кадерле дуслар, хәерле көн, казанлылар. Бүгенге Муса Жәлил һәм Жәлилчеләрне искә алу мәрасимен Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Хабибрахман улы Салихов ачып җибәрде. Бүгенге безнең чарабыз бераз башка еллар белән чагыштырганда үзенчәлеклерәк булыр. Чөнки әлеге чараны оештыру эшенә быел Татарстан Яшьләр министрлыгы да кушылды. Һәм ул бүген бераз башка төрлерәк форматта узачак. Хәзер мин бирегә Татарстанның халык шагыйре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Ринат Харисны чакырам. Hürmetli dostlar, şiir sevgiciler, sizni bugünkü kaygılı hem şatlıklı şara bilen şın күңелдән тәбрик итәм. Җәлилчеләрнең каһарманлыгы, искиткеч каһарманлык, бу каһарманлык безнең халкыбызны хәтта үз җирендә саклап калырга ярдәм иткән. Бу каһарманлык, бу батырлык тиңдәше булмаган, гомуми төркемле батырлык, бер кеше батырлыгы гына түгел, ягъни аны халык батырлыгы дип тә атап була. Шуның өчен бирегә килгән кешеләрнең йөрәгендә минемчә бу батырлыкның чаткысы бүген тибрәнеп куйды һәм ялкынга әвереләчәктер дип уйлыйм, һәм гомер буе ул безне җылытып
янашактыр дип уйлыйм. Хәзер мин сезгә бер шигырь укыйм. Кемнәр генә безгә янамады, куркытмады безне ни генә, йөрәгендә иярле ат торса, барлык афәт үзе чигенә. Кемнәр генә безне хурламады, кемнәр генә яла якмады, йөрәктәге иярле ат барсын ташлы җиргә салып таптады. Кемнәр генә бездән көнләшмәде, ниләр генә аяк чалмады, йөрәктәге иярләнгән атны бер мәкер дә йыга алмады. Кемнәр генә теләмәде безне аерырга ныклы терәктән, йөрәктәге иярләнгән атны тәре белән куып йөрәктән, кемнәр генә тырышмады безне телсез калдырырга ничектә, йөрәктәге иярләнгән атның кешнәүләрен дөнья ишетә. Мин хәзер бу трибуна янына бөек шагыйребезнең данлыклы кызын Чулпан ханымны чакырыр идем һәм аңа Татарстанның 100 еллыгына дип язган китабымны, бу Татар аты дип атала торган китап, өч телдә чыкты: татар, рус һәм инглиз телләрендә. Аңа бүләк итер идем. Чулпан апа, рәхим итегез. Чулпан Мусиевна, рәхим итегез, микрофон сезгә. Хочу поблагодарить всех, кто пришел в этот скорбный день сюда. Сколько десятилетий уже прошло, а все равно в этот день сердце сжимается от боли, и перед глазами все время 11 наших героев, идущих по лицензии на казнь. И это так хорошо, что вы пришли, и так хорошо, что мы все вместе переживаем каждый год этот день, и это огромная вам благодарность. Я всегда вспоминаю слова моего отца, которые он написал моей маме в письме. Это было в 1942 году, в январе месяце. Он писал о том, что предчувствует свою гибель, и тем не менее говорит о том, что все-таки есть жизнь после смерти, жизнь в памяти народа. И эти слова его оказались пророческими. И в этом году еще было одно событие, порадовавшее нас. Мы прилетели в Казань с семьей на самолете, на лайнере, носящем имя Мусы Джалиля. Он сам писал в письме, в этом дневнике, что кто его знает, может быть, обо мне, если я послужу своей родине, будут и портреты печатать. А вот тут уже не портрет, а целый белый лайнер. И это говорит о том, что память жива. И единственное, что вот когда я встречаюсь с молодыми людьми, которые узнают о джалильцах, о наших 11 героев, они знают многое, но проходят десятилетия, нарождаются новые поколения, и эти поколения уже так далеки от войны. Это не то поколение, как мы, дети войны, или потом следующие, для которых война была что-то свое, родное, ужасное, но пережитое ими. А хочется, чтобы они умели, молодые люди, сопереживать, так как они, чтобы читали так моабитские стихи моего отца и стихи Алиша, чтобы это прошло сквозь сердце и душу. И вот на это мы надеемся
и мы хотим, чтобы так было. А сейчас я хочу еще раз поблагодарить и сказать, что здесь, у памятника, вот с теми людьми, которые любят и понимают, как тяжело, как трудно далось эта борьба, и это страдания, и эти муки, которые перенесли наши герои, что это нужно помнить, и что вы помните, и я благодарю вас за это. Бик зур рахмет, Чулпан Васильевна, огромное вам спасибо. Тарих бик күп батырлыкларны хәтерли. Җәлилчеләрнең батырлыгы ул уникаль батырлык үрнәге. Мондый батырлыкны әле дөньяда бер генә халыкта, бер генә милләттә кабатлый алганы юк. Инде шагыйрь буларак та шундый каһарманлык күрсәтү ул икеләтә батырлык үрнәге, рухи батырлык үрнәге. Хәзер бирегә сезнең каршыгызга танылган күренекле шагыйребез, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, шулай ук Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Газинур Моратны чакырабыз. Рәхим итегез. Hüküm etme, hüküm itilmezsin. Көктен ingen тәүге хәбәрдер. El-Misak'tan килгән китап сүзен хәкәрәтләү язык хәләмдер. Угылы түгел, тугылы булу кирәк. Шулай кушкан китап яшәргә, кассаплыкны кәсеп иткән өчен күпкандыр бу җирдә мәхшәрдә. Кан кыюшы, жан кыюшы булып, барымтага барма күршеңә. Хәрәм белән түгел, хәләл белән яшәү иңдергән кешегә. Яманлыкны ялган белән ямау илгә килгән иң зур казадыр. Илдә һаман канун ишәйгәндә, азгынлыкта шулай азадыр. Китап сүзе иңгәштендә дөнья, карыш юлда гүя үтмәгән. Илдә һаман канун ишәйгәндә, илнең башы чыкмас фитнәдән. Бер кануны меңгә әйләнгәндә, меңгә төйләнгәндә үзебез Сират күперендә кишәрбез күк. Тута алсак китап сүзен без. Бүген Риат Харис үзенең әлеге яңа җыентыгын бүгенге чарада катнашучыларның барысына да бүләк итә. А сейчас слово предоставляется заместителю председателя Общественной палаты Республики Татарстан Тимуру Кадырову. Хайрлы көн, исәнмесез? Я очень рад, что в этом году мы смогли не в онлайне, а в офлайне собраться и организовать акцию памяти Мусе Джалилю, джалилевцам, именно в таком формате. И каждый год мы думали, а как же мы сможем заинтересовать молодежь творчеством Джалиля, творчеством Абдуллы Алиша. И мы сегодня вам хотим показать, такую акцию памяти. Это, наверное, будет импровизация, небольшая сценка, как видит творчество Джалиля молодежь. И мы хотим показать, что та звезда, которая зажглась в этот день, во время Великой Отечественной войны, свет от этой звезды до сих пор в каждом из нас горит, и каждый из нас воспринимает этот цвет творчества Джалиля по-своему. И разрешите нам от имени молодежи показать наше видение творчества Джалиля и джалилевцев. И с сегодняшнего дня мы хотим запустить марафон. Но это марафон не чтения стихотворений, а это марафон, посвященный творчеству Мусы Джалиля, который продлится 6 месяцев. И результаты которого мы хотим показать
в день его рождения, 15 февраля. Спасибо всем, что сегодня здесь собрались. Не судите строго наш перформанс. Спасибо. Ник йорсы бу елга, ник шоша, ник тоша, тын аксаны була, жай гана, урташа. Неге бу дулкыннар, неге бу күбекләр, нидәндер куркынган, кутырган кебекләр. Бер ага җәелеп, киңәеп, кинәнеп, ярларга бәрелеп, нәрсәдер сөйләнеп, бер кинәт котырып, сикерә ташларга, бер кабат омтылып, чукырга ташлана. Түзмәдем акрысы, сорадым елгадан. Ник дидем, сабырсыз, тынычсыз син һаман. Мин диде, бик озак яттым җир астында. Иреккә ди сусап, һәм йончып салкынга. Мин булдым куллыкта, тарлыкта, хурлыкта. Мин хәзер кинәнәм җир, һава муллыкка. Елларча җыйналган нәфрәтне һәм дәртне мин хәзер чыгарам. Гайрәтле, йөрәкле мин, көчле, ирекле, бүгенгем өметле, алдагым күрекле. Мин кутлыйм кояшны, мин хурлыйм җир астын. Шуңарга мин ярсу, шуңарга мин шашкын, елларча җыйналган нәфрәтне һәм дәртне мин хәзер чыгарам. Гайрәтле, йөрәкле мин, көчле, ирекле, алдагым өметле, бүгенгем күрекле. Мин кутлыйм кояшны, мин хурлыйм җир астын. Шуңарга мин ярсу, шуңарга мин шашкын.
Җылалар офыкка оча. Күләгәләр безне сата йөри. Монда оҗмах дигәннәргә елмаябыз. Күккә кадәр күтәрелә күксел томан. Кайда барсам, кайдан кайтсам, мин бу җирнең уртасында басып торам. Безнең аша үтә әнә кәрван, яугирләре, әсирләре, әмирләре. Бар да чыпчын, бар да ялган, әдәмнәрнең алышынып тора бары әмерләре. Мин бу юлы юк, китермим вәгъдә, иман, сез бар, ул бар, җир бар, күк бар, имин, җиһан. Алдағым үмітлі, бүгінгім күреклі. Мен құтлıyım құяшына, мен хурлıyım жер асты. Шуларға мен ярсу, шуларға мен шашқын. Йылдыз Миңнуллина, Илмир Низамов, Илмира Калимуллина, Луиза Янсуар, Дилүс Хуҗиәхмәтов һәм Ләйсән Миннәхмәтов. Нурбәк Батулла. Хөрмәтле дуслар, хәзрәтегез Муса Җәлил һәйкәленә һәм Җәлилчеләр барельефына чәчәкләр китерик.